Тәрәзә янына килим дигәнем, аяклар кисле, утны жандырым дигәнем, ут юк. Әлфирә Мингалиева әле дә күз яшьләрен тыя алмый. Ленин урамындагы йортта ул 1974 елдан бирле яши. Фатиры 8-нче катта. Шартлау яңгырагач, аның да идәне җимерелә башлый, тәрәзәләре чатный, күршеләре ишеген каккач фаҗига булганын аңлый. Безгә зыян күләкмәде, потому что без глубже. Күршесе Фаина Боркина белән ул төзекләндерү эшләре барган йортка көн дә килә. Фатирларына менеп карый алмасалар да, эшчеләр белән аралашалар, тизрәк күченү турында хыялланалар. Бөтен нәрсә переживать итәсең инде. Күрәсең бит, кем ничек эшли, кем нәрсәне итә, кем ничек относится. Так что безнең даже мебель шул киш калды, без аны чыгара алмадык. Шуны хәтле инде күңел таратамында әйтерлек түгел. Ну, ничек тырышалар кешеләр. Кешегәлләр ачыламыйбыз. Ничек булып чыга, матур булсын, ризабыз. Шартлау яңгыраган йортның 7-нче каты. Әле 5 айлык кенә монда идәне дә, түшәме дә булмый, диварлары җимерелеп ята. Бүген исә фатирларны тонырлык түгел, яңа тезелеп чыккан сыман, тип-тигез иттереп идәннәре җәелгән, диварлары обой ябыштырганны көтә, агач тәрәзәләрне заманчага алмаштырганнар. Бу йортта 50 гаилә яши, барлыгы 96 кеше. Шартлау вакытында шуларның икесе үлә, 6-сы тән җәрәхәтләре ала. Фатирсыз калганнар вакытлыча Сәйдәшев урамындагы яңа йортка күченә. Төзекләндерү эшләре апрельдә башланып киткән иде. Ул чакта йортның 5 каты тулысынча сүтелә. Бүген алар яңадан торгызылган. Тәрәзәләр куелды, окон ярамалар, подоконниклар куелды. Хәзер эштә барачак малярная работа. Окраска, плитка. Төзекләндерү эшләре белән генә шикләнмиләр. Бу йортта 22 елда капиталь ремонт ясаласы булган. Аны да башлаганнар. Анысы да охырына якынлашып килә. Бу эшкә республика бюджетыннан 83 миллион сум бүлеп бирелгән. С самого начала руководство районом Йорт хуҗаларын вакытлыча торакка күчергәндә булдырылганча булышты, кире йортларына кайтырга да ярдәм итәрбез. Волонтерлар да читтә калмас дип ышанабыз. Борчылырга урын юк, бу йорт нәдигән итеп төзекләндерелә. Зыян күрүче гаиләләргә район тарафыннан акчалата ярдәм дә күрсәтелгән. Икесе 100 мең, унысы 50 мең сум ала. Тән җәрәхәтләре алган 6 кешегә 20 мең түлиләр. Төзекләндерү эшләрен ноябрьдә тамамлыйбыз дип ышандырдылар. Димәк, киләсе яңа елны бу йорт хуҗалары үзләренең фатирларында каршы алачак. Яшел Үзән районыннан Алия Хайретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.